Siz kim? Kişi. Anısını ko'rib turam. Kim kerak? Күрәсе килгән Минзәлә театрын, дөресен әйткәндә, чөнки безгә 1 елмы, 2 елмы элек сөясеңме, сөймисеңме дигән спектакль белән килгәннәр иде Чаллыга. Мин бу спектакльне карап, бик сокланып, бик ошатып калдым. Спектакльнең үзенә дә һәм актерларга. Миңа актерлар составы шул кадәр ошаган янда. Аларның уеннары, уйнаулары. Менә бүген шуны эзләп, шуны күрәсем килеп Минзәләгә килү. Һәм тагы бер тапкыр инандым, чыннан да Минзәлә театрының актерлар составының чыннан да көчле булуларына. Спектакльнең үзе, теге куелышы, ул бәхәсләр тудыруы мөмкин, чөнки бүген төрлечә куялар спектакльләрне. Ансайын режиссерның үзеннән тора, менә режиссерны күргәч, сәхнәгә чыккач, аңладык ни өчен спектакльнең дә шушындыйрак формада куелуына. Ул режиссерның үзенә ошаган инде. Актерларга карап тагы бер тапкыр сокландым, чыннан да алар ышандырып, чын көчле тәэсир калдырдылар минем күңелемдә. Һәм мин инде хәзер уйлыйм, Минзәләгә безнең сукмакларыбыз суынмас дип Минзәлә театрына ешрак йөрербез, иншалла. Актерларга барсына да Минзәлә театрына, аның яңа директорына Фаяз әфәндегә зур уңышлар теләп каласым килә. Очрашканга кадәр. Şeyh Islam birlikte efkar